Шәмси Закир. Сәләмсез. Сәлам. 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 Менә алай болай. Диванда яткан җирдән торгызып чыгардылар. Чыгып күренеп булса да китәрсең инде. Менә килдем ә, жыгылмасам ярар дип тайгап чыктым. Син күренергә генә чыктыңмы? Күренеп кенә китәм. Ничә минут басып Ну, торасың? бер ярты сәгать. Ладно. Шәмси Закир. Саулармысыз, исән сау булыгыз. Яңа еллар мөбарәк булсын. Яңа ел дигәннән быел әнә җәвит кәҗә елы. Эй, эй, тапканнар име. Кәҗә мал түгел, бажа туган түгел. Ну, гап-гади сүз, шулай бит. Кәҗә дип кемне атыйлар? Полицей, милицей, гаишник. Кәҗә була. Иң начар мескен матай кәҗә. Кәҗәгә атланып күрше ташлыярга кызлар җанына барып кайта торган ыек. Кәҗә, эй, кәҗә, кәҗә, кәҗәкәй, имиләре бәләкәй, бер стакан сөтен бирми, эй, чукынган нәстәкәй дип җырлап җыр иделәр. Чөнки кәҗәне безнең чорда Сталин сыеры дип атыйлар иде. Сыер асрый алмаган кеше мескен кәҗә асрый торган иде. Менә шул хайван хәзер ел хуҗасы инде. Менә бөтенебез дә кәҗәләнә. Иң аны бит кире кешене дә кәҗә диләр. Кәҗәләнә, бала киреләнсә дә кәҗәләнә. Шуңа күрә Аллага тапшырган инде. На сарык әйбәт. Сарык, мин һәрвакыт мунча ташының азагында сөйли торган идем. Бер минут көлү 327 грамм свежий бәрән итен алыштыра дип. Менә шуннан бүген шутлап утырасыз инде. Ничә минут көлгәнегезне язып барыгыз, язып барыгыз. Шуны тапкыр 327-гә килеп чыга бер көтү сарык. Филармониядән штраф кайтып китәсез, фойеда торачак юлка астында. Сарыклар. Бусы булды инде кереш сүз, әйе. Жаңа елны бик әйбәт каршыладык, Гали апагыз белән икәү. Әйе, жаттык. 12 тулгач инде Путин мактаганнан соң, что-то Путинның йөзе агарган, әллә картаеп киткән. Әйе, шуннан инде яткач инде телевизор карап яткан булабыз, әйтәм, күршеләр һаман шау-гөр. Әйтәм, әйдә, әйтәм, мин Караватта сикергәлим, син мәйтәм ыңгырашкала. Нәрсәгә ди бу? Син мәйтәм күршеләр уйласын, бу карттарылар һаман маташалар икән әле дип. Эй, тотындым инде, мин сикергәлим, Гали апагыз ыңгырашкалый. Шулай йокыга киткәнбез, телевизор эшләп калган. Иртән тордым инде, мин гадәттә иртән теге солы ботка ашарга яратам инде. Чыгып өстәлдән утырдым. Гали апаң шалт итеп буш тәлинкә китереп куйды. Шалт итеп кашык тоттырды. Менә ди, шушы кашык белән тәлинкәне шыкылдатып утыр инде ди. Күршеләр уйласыннар, күршеләр ботка ашый беренче январда. Менә, менә. Кая барып җитте дөнья? Картайсаң толык юк. Картайсаң толык юк. Әле ул инде бер сикска кереп киткәч, Безнең Нижнекамскида булган хәл, безнең яшь чак инде, хәзер ул әйбер кимеде. Ишек алдында карт уйнап утыру бар бит инде. Ирләр җыела, эштән кайткач, яисә жал көнне кич белән чыгалар, шалт, шолт. Давай, кемдә алты, синдә алтымы? Чык, уйнашып утыра. Бер вакыт икенче этаждан бер хатын чинап кычкыра башлый. Бер ире икенче тегеләреннән сорый, кара, Ул икенче этаждагы хатын бала таба микән әллә ди. Икенче берсе, так, козыр, нишләп бала тапсын, бала табарга әзерләнә генә әле ул дип әйтте. Менә шуңа күрә җәмәгать, мәзәкләр күп. Хәзер инде бер ярты сәгать йоклап алсагыз да була. Безнең авылда булган бер вакыйганы сөйләп китәм. Чөнки бөтен юк бар әйбер менә сугыш башлану, бер чүп кенә әйбердән башлана. Менә Украинаның асты өскә килеп ята, аның азагы ни булып бетәр. Гаилә таркалу. Менә ир чәнечкене дөрес куймау аркасында ир белән хатын аерылышып, гаилә бетәргә мөмкин. Менә шул без хәл безнең авылда бит бер алкаш Хәйри аркасында ярты авыл таралды бит малай. Нәрсә килеп чыга дигән, алкаш Хәйри бер җирдә эшләми, эшләргә эш юк. Ниса белән икесе генә яталар, балалары юк, ул алкашта нинди бала тусын инде. Әй, иртән утыра да инде баш авырта, ашказаны сорый, ул бит хайван акча юк икәнен белми. Һәр көнне сорый, сал, сал дип тора. Чыгып китә, тукта, мин кибет янына әйләнеп кайтыйм әле, берәрсе очрамасмы дип. Кибет янына килсә, җәй уртасы, кибет каршында шыкырдап торган 500 тәңкә ята. Хайринең мескеннең иллелек күрмәгәненә бер ике ай. Монда 500 тәңкә. Бу шалт башта ягына китереп баса, тирә ягына карый, бер кеше дә юк, эт тә юк. Акчаны алып, чишнәп карый, чишнәп карый. Ничего. Настоящийга ошаган. Шуннан кибеткә кереп, байларча теге Татнефтьнең замгенеральный директоры кәфә китереп, кибетче Сания инде басып тора. Сания! Бер литр Чистопольскийда ярый дип әйтте, ди. Шуннан Сания инде мескен гомердә акча белән килгәне юк, дәфтәргә язып кына бирә бөтен авылга. Коммунизм авылларда. Сезнең авылга барганыгыз юкмы? Казанда яшәмәгез, авылга китегез. Авылда кибеткә барасың, әйберләрне җыясың, дәфтәргә язып куялар, Хәерниса әбей, 3000 тәңкә бирәсе бар. Пш, кайттың киттең. Хәйри дә шулай, гел дәфтәрдә. Хатыны Нисаныкы, Хәйринеке, гел дәфтәргә монда шыкырдап торган 500лек. Шыкырдап торган бишезлек Сания инде утка куеп та карый, ялган түгел, ялгандыр, булмас. Син дә гомердә акча алмас, тешләп тә карый, бишезлек. Нишләтер аны? Ум, бер литрны алып, ике кесәсенә тыгып, хәзер име, ике конфетны ике кесәсенә тыгып, Хәйри кибет каршысына чыгып баса, теге Татар миллионеры Канар утравында ял иткәндә күрә күз алдына китерәсезме? Бу кесәне киереп, мин кем дип име, диңгез буенда, Атлантик океан кырыенда басып торганын. Хәйри аннан да шәбрәк. Кесәгә ике ярды. И шуннан башына төшә, аһа, әгәр дә озаграк басып торсам, бу шешәләр момент бушаячак, аның сыманнар авыл тулы. Момыштым гына чишмә буена китә. Аның яраткан, туганнан бирле суын эчә торган чишмәсе бар. Хәзер ул чишмәдән берәү дә чишмә суы алмый, чөнки һәр кешенең өендә чишмә. Бу инде кычыткан баскан, әрекмән баскан, челтер-челтер агып утыра. Кырыенда таллар. Әй, талга үзе бәйләп куйган теге алюмин кружка, күз алдыгызга китерегез, алюмин чәнчелеп беткән име кружканы алып, Чирәмгә сузылып ятып, яртыларын чыгарып куеп, ике конфетын чыгарып куеп, яблоко дигән карамельләр име. Шуннан аракыны теге алюмин кружкага салып, эчеп, карамель кабып, тәмләп, сандый тәмлелекне бернинди биш йолдызлы отельнең ресторанында да ашый алмыйсыз. Ул гениальный! Шуннан салкын чишмә суы агызып, закусить итеп, Иң зур миллиардерлар, Рокфеллерлар, Фордлар да күрмәгән рәхәтлекне чигеп, кошлар тавышын тыңлап, чишмә тавышына рәхәтлен чигеп, Хәйри ята. Шулай ята торгач, бервакыт кояшка күтәрелеп караса, кояш инде урман артына таба кереп китә башлаган. Ага, вакыт җиткән, кайтырга кирәк дип Хәйри кайда үрмәләп, кайда турлап, ничек кирәк алай өенә кайтып керә. Гадәттәгечә готовый, әй бөтен җире кәеф әйбәт, авызрык. Әй, моны Ниса уклау белән каршылый инде гадәттәгечә. Син хайван, көне буе кая йөрдең, бер нәрсә эшләмичә, бар кайда кем белән эчтең, шуның белән кун дип сыртына берне куна. Ну нишләсең, гайре өчен ул яңалык түгел. Ул инде часто була торган хәл бәхетле көннәрендә. Шуннан ул бакча ягына чыга, күрә, күршедә генә Сәрбиҗамал әбинең име мунчасы тора. Башка уй килә, баш эшли. Бүген Сәрбиҗамал әбинең Казаннан Гөлфия исемле кызы кайтты. Ире сволочь, бик кабахәт кеше ди, шуннан качып кайткан диделәр. Мунча яктылар инде алар бүген. Димәк, мунча җылы, кереп беткәннәрдер. Мин кереп җуынып чыгыйм. И, шунда йокларым дип кереп китә мунчага. Әйбәтләп чишенә, әйбәтләп чишенә, элеп куя бөтен нәрсәсен, име, ялт итеп өйалдына. Мунча эченә керә, мунча кызган, шытырдап тора инде. Мунча, мунчага керә хәзер име, ләүкә өстенә менеп утыра, әзрәк тирлим әле дип, шунда эреп йокыга китә инде. Ә Гөлфия, Гөлфия Казаннан кайткан, чыннан да ире яңа гына төрмәдән кайткан бер бандит, бер 13 ел инде ул аның, дөресен әйткәндә, име? Кайткан әнисенә ярдәм ит. Көн узып та киткән, мунча керелмәгән, мунчаны иртән шытырдатып каен уты белән ягылган. Көн узып киткән, хәзер эңгер-меңгер төшкән, эңгер-меңгердә бер үзең ничек мунчага барасың инде. Бу күршесе, ахирәте, яшьтәше Әминәне мунчага чакырырга керә. Әминә инде ризалаша, чөнки Әминәнең ире Мамадышта больниста ята чирләп, аулак чагы. Малае малайлар белән урамда уйнап йөри, өйне бикли дә, Гөлфия име бер ярты кызылны алып, мунчага кереп китәләр. Аларның менә ул чибәрлекләрен күрсәк, менә күз алдыга китерегез, 30-35 яшьлек Тулып пешкән, инде өлгереп җиткән каен җиләге сыман. Менә күргәнегез бармы каен җиләгенең эресе, яңгырлы җылы пешкән. Шундый ике хатын шешенеп ташлыйлар. Мунча алдында име шәраб эчеп, бөтен булган егетләрне, ирләрне чәйнәп, рәхәтләнеп, ләззәтләнеп утыралар. Ә ул вакытта бер үк автобуста Мамадыштан кайтып төшә Гөлфиянең теге сволочь бандиты һәм бүлнистән чыккан Әминәнең Гамире. Бандит кайтып керә инде туп-туры әбисе, әбекәй Сәрбиҗамал инде тегендә кыз чыгуга дип өстәл әзерләп, чәй әзерләп йөри. Ага, кая Гөлфия инде, авыз кыек инде. Мескеннәр әбием калтырап, мунчага киткән шул ди. Ә, мунчага киттеме? Сияркасы белән мунча керергә кайттымы? Үтерәм хайванны дип, бу бандит мунчага таба чыгып китә. Ә Гамир, Гамир имә килә, өй бикле, урамга чыкса малай йөри. Улым, әниең кая? Әни Гөлфия апа белән мунчага китте ди малай әйтә. Ачкычны үзе белән алды. Барып ачкычны барып алды. Бу инде әллә бер уйламыйча, Гамир да мунчага китә. Ә теге Гөлфия белән Әминәкәй кызышып җитешкәч, инде матурлашкач, Гөлфия әйтә, ярар, Әминә, син ял итә тор, мин мунчага кереп себерке пешереп чыгыйм әле дип, матур иттереп теге менә гүзәл бер кыяфәтләр китереп, мунча ишеген ачып керә, кайнар суны тутырып чүмеч белән ала һәм мунча ташына чыжлатып сибеп җибәрүе була, ләүкәдән име гомер кырынмаган алкаш Хәйри акырып уяна. Гөлфиянең мескеннең име шәрә ирләр күргәне бик күп. Но мондыйны караңгы мунчада беренче күрүе, әү, әү, җен бар дип мескен шып итеп утыра, калтырап тик утыра, тегеңә Хәйри карап утыра. Ә бу арада Сәрбиҗамал әби кияү кайтып төшкәннән соң дер калтырап төшеп, куллары калтырый, аяклары калтырый, күршедә генә яшәүче участковой Хариска кереп китә. Харис ди, ә Харис яңа гына име Мамадыштан кайткан глава зурлап милициянең полициягә әверелүе хөрмәтенә шәп банкет ясаган Харис ләх исерек участковой. Диванда шәп-шәрә кап-кара озын балаклы трусиктан гына ята бу. Сәрбиҗамал килеп керә, Харис туганым, кайтты бит тегенең хайваны. Кәбә кайтты, нәрсә кайтты? Гөлфиянең бандит ире төрмәдән кайтты, мунчага китте, үтерә, суя, коткар. Харис айный. Чөнки Гөлфия Харисның яшь чакта яратып йөргән, но өйләнә алмаган кызы. А, кайттымы? Менә вакыт җитте. Мин аны үтерәм дип каяндыр үзенең гомер атмаган пистолетын эзләп таба. Әйе, аякларына 44 нче размер ике галошны гына эләктереп, кара трусикларын җилфердәтеп, Гөлфияләр мунчасына таба китә. Нәкъ шул вакытта кирәк бит библиотекада эшләүче Харисның хатыны Резидә капкадан килеп керә. Килеп керә дә Харисның трусиклар җилфердәтеп Гөлфияләр мунчасына таба барганын бәрәңге арасыннан күрә дә, Эх, хайван, тик шул себеркедән күңеле төшмәде, дип, тегенең артыннан китә. Ул арада инде теге бандит килеп җитә мунчага, шалт итеп тартуы белән келәсене белән ишек ачылып чыга. Бандит килеп керсә мунча алдына, арадан тума шәрә чит хатын басып тора тегендә. Менә ни хикмәттер, җәмәгать. Нинди генә бандит булса да, йодрыклар тегенең име, менә гөрзи кадәр шәлперәеп төшәләр. Шулай басып торганда моның артыннан Әминәнең ире Гамир килеп керә. Һәм үзенең шәп-шәрә хатынының ниндидер чит ир каршында басып торганын күрү аны чыраеннан чыгырыннан чыгара. Һай, себерке беләдер, мин бүлнискә киткәч күләй китәсеңме дип, мунчаның ишеген каерып алып, Бәрәңге арасын ыргыта, ул ара булмыймы Гөлфия чырс кычкырып, үтерәләр, мунчада җен бар дип анадан тума шәрә ул йөгереп чыга да, инде мунчага килеп җиткәч, участковой Харисның кочагына сикерә. Харис мескен име, анадан тума шәрә кап-кайнар Гөлфияне күтәргәч, Пистолеты кулыннан төшеп китә. Инде моны нишләтергә микән дип артына борылып караса, хатыны Резида басып тора. Әнә шуннан китте инде хәлләр, җәмәгать. Ә шушы хәлләрне барсын да име, лапас почмагында Ниса карап тора, анан тума име Хәйринең ике шәрә хатын арасында басып торганын. Эх, әчтереш Тинис әйтә. Үз хатынын булдыра алмаган башы белән ике яшь хатын белән мунча кереп жаткан бит. Ярый ирләре кайтты әле. Эләктерделәр хайванны ди. Әйе. Менә шуннан инде җәмәгать нәрсә булды диген. Шул ук көнне Резидә әйберләрен җыйды да Мамадышка китте, Харис сразу Казанга ук китте. Хәзер менә хәл белергә барсагыз, бишесе эшкә чыгалар иртәгә. Харис Министерство внутренних дел да зам булып утыра. Бәй күтәрделәр шушы хәлләрдән соң. Ә инде Гамир белән име Әминә пыр тузып, бөтен әйберләрен бүлеп, инәгә кадәр бүлделәр, аерылыштылар. Әминә малаен ияртеп, әнисе янына кайтып китте. Гамир китте Уралга, абыйлары җаным әйтәм, шахтада эшлим, бер марҗага әйләнәм мин, син хайван белән торганчы дип. Шуннан име теге Гөлфияне бит инде Харистан күтәреп алды бандит. Күтәреп кайтканы моның теге тәрәзәдән Сәрбиҗамал әби күрде дә. Өстәгә Тәки үтергән икән дип име калтырап жыгылып җан бирде. Икенче көнне Сәрбиҗамал әбине теге бандит белән Гөлфия матурлап күмделәр. Өчесен уздырганнан соң тәрәзәгә аркылы такталар кадаклап Казанга кайтып киттеләр. Менә шулай итеп, ә инде Ниса шул ук көнне, ул төкереп тә бирмәде ул Хәйригә. Кайтты да китте әнисе янына. Әй, Саба ягына таба. Менә шулай итеп җәмәгать жарта ул таралды. Хәйри бер үзе калды авылда. Менә 500 тәңкәсен кемдер төшереп калдырган әме. Шушы 500 тәңкә аркасында ярты авыл юкка чыкты. Рәхмәт. Татарстанның халык артисты Шәмси Закир.